Узган атнада 7-11 яшьлек балалар катнашында яшь оста юный мастер чемпионатының муниципаль этабы булды. Укучылар чәч тараш, кием дизайны, пешекче, балалар бакчасы тәрбиячесе компетенцияләрендә үз осталыкларын күрсәттеләр. Киев бар кафесында үткән яшь пешекчеләр чемпионатына күз салабыз. Балаларга кичкенедән хезмәт тәрбиясе бирү, аларның сәләтләрен, шул ук вакытта кызыксынуларын ачыклау һәм вакытында дөрес юнәлеш бирү максатын күздә тотып үткәрелүче яшь оста регион-ара балалар чемпионатында катнашучылар саны елдан-ел арта. Киев бар кафесында үткәрелгән яшь пешекче компетенциясендә районыбыз мәктәпләреннән 11 укучы катнашты. Балалар пешекче һөнәре турында мәгълүматлар туплаганнар, аш-су әзерләүдә кулланылучы приборлар белән эшләргә өйрәнгәннәр һәм әлеге һөнәр ияләре кебек киенеп бәйгедә катнашырга килгәннәр. Малайларны да пешекче һөнәре куркытмый икән. Һәм бәйгегә килүчеләр иң яхшы пешекче дип татар халкының күренекле аш-су остасы Юныс Әхмәтҗановны саный. Пешекче ашарга әзерләүче кеше. Пешекче сүзе көнбатыш славян телдәге вар сүзеннән килеп чыккан дип фаразлана. Әлеге сүз кайный торган су һәм бар дигән аңлата. Измә урта мәктәп укучысы Лейла Шәйхетдиновалар гаиләдә 4 кыз. Укытучысы әйтүенчә, алар аш-су әзерләргә бер-берсеннән күреп тә өйрәнәләр. Повара – это волшебники и маги, способны из самых обычных продуктов приготовить изысканное блюдо. Повар не только специалист, который может приготовить блюдо технологически правильно и в строгом соответствии с рецептом. А еще человек влюблен в свою работу и получающий от нее истинное удовольствие. Я Шайхетдинова Лейля Альмировна, ученица первого класса. Люблю готовить. А больше всего помогать приготовке маме и сестрам. Яшь оста бәйгесе укучыларга төрле һөнәрләр турында белешмә бирү, киләчәктә һөнәр сайларга булышу максатыннан үткәрелә. Районыбызның технология фән укытучылары да балаларны кече яшьтән һөнәрле итүне хуплыйлар. Белгән һөнәр бер вакытта да артык түгел диләр. Балалар арасында кул эше белән шөгыльләнергә теләк белдерүчеләр бит күп. Башлангыч класслардан ук алар аерылып торалар уже. Кем кул эшенә сәләтле, бу бәлки геннардан да килә торгандыр. Технология дәресләрендә, аннан соң инде түгәрәкләрдә бу эшләрне алар теләп башкаралар. Нинди генә кул эшенә тотынсак та, безнең декоратив гамәли сәнгать буенча да, шулай ук инде кулинарийны да сорыйлар. Хәзерге балаларның беренчедән компьютер артында эшләр күп булгачтан вакытлары әзрәк. Аннан соң безнең программада да кул эшләре һәм кулинария сәгатьләре әзрәк кимеде. Күбрәк бит инде хәзер яңа технологиялар кирип китте. Менә шулар белән инде аларның сәгатьләре әзрәк, булай алар ул эшләрне яраталар. Әгәр дә дәресләрнең сәгатьләре булса сорыйлар инде. Бәйге шартлары аңлатылгач, балалар эшкә кереште. Җиләк-җимештән салат, аннары сэндвич ясадылар. Икенче эш теория буенча булды. Жюри да критерийлар буенча аларның эшләрен бәяләде. Алар иң беренче этапта салаттан башладылар. Салат һәрбер төрле балалар бар икән инде. Шунысын инандым. Кайберләренеке бик аккурат эшәнә, кайберләренеке алай дип әйтмәс идем. Эш якларына алар бик төпле караганнар. Укытучылар да бик молодцы, әйбәт әзерләгәннәр. Молодцыдан башка сүз юк. Жюрида инде мин күбрәк тәртиплеккә, киемгә, ничек приборларны тоталар, ничек кулланалар, техника безопасностига күбрәк төшенчелек ясадым. Яшь оста чемпионатының яшь пешекче компетенциясында 3нче урынны Тимешек урта мәктәбеннән Камилә Мөбәрәкшина, 2нче урынны Олы Кибәшедән Сәйдә Галиәхмәтова, 1нче урынны исә Саба урта мәктәбеннән Азалия Мәҗитова яулады. Алдагы көннәрдә чемпионатның республика этабы үтәчәк. Иң мөһиме, әлеге чемпионат балаларга үз һөнәрләрен сайларга этәргеч бирмичә калмас.